Бүгін атнаның шембе күні эфирде атна яңалыклары студияда Әлфина Хуҗина, исәнмесез? Уракка төштеләр, Алабуга игенчеләре ашлык суктыра башлады. Онлайн укырга керү, уку йортларына кабул итү бара. Бал дисәң бер кими, бармак дисә бер кими. Умартачыларның да кызу вакытлары. Хәзер яңалыклар турында тулырак. Игенчеләр уракка төште. Бу атнада Алабуга игенчеләре комбайннарын кабызып басуларга чыкты. Беренчеләрдән булып игеннәре өлгергән 4 хуҗалык эшкә кереште. Гомумән алганда район буенча 21700 гектарда бөртеклеләрне җыеп алырга кирәк. Хәзер аграрийлар алдында шуларны түкми, шәшми җыеп алу бурычы тора. Районның беренче кырбатырларын Гөлназ Гайни күреп кайтты. Югалтуларсыз да һәм тиз темплар белән Алабуга районы эшчеләре урып җыюга керештеләр. Басуларда эш иртәдән кичкә кадәр кайный. Һәр минут, һәр бөртек кадерле. Быелгы уңыш начар түгел, көзге арыш һәм бодай яхшы үскән. Иң мөһиме югалтуларсыз уңыш җыеп алу. Бу нигездә һава торышына бәйле, ди авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Руслан Сафин. Быел былтырга караганда бер 3-4 көнгә соңгарак убырка ябыштык. Чөнки дә июль айында безнең район буйлап 80 мм башлап 112 мм кадәр яңгырлар яуды. Норма безнең 58 мм булганда, бүгенге көнгә безнең норматив 2 тапкыр артыграк. Басуларга беренчеләрдән булып 4 хуҗалык чыкты. Бу Яшкыш, Яңа Юраш, Алабуга икмәк кабул итү эшханәсе һәм Светлая Долина агрофирмалары. Соңрак тагын калган 4 хуҗалык кушылды. Иң элек көзге арыш һәм бодай җыюга керештеләр. Яңа Юраш агрофирмасы басуларында урак көзге арышны урып җыюдан башланды. 8 комбайн армый, талмый иген кырын суктыра, үзләре артыннан тигез эзләр калдыра. Машиналарда җыелган ашлыкны Алабуга икмәк кабул итү пунктына китерәләр. Уңыш гектарыннан 35 центнер чыга икән. Хуҗалыкның бөтен сөрү җирләре 9000 гектар Яңа Юраш агрофирмасының. Шуның 5600 гектары бөртеклеләр. Менә инде аның 1000 гектардан артыгы арыш, менә арышка керештек. Азыкларны әзерләп бетердек инде. Бүгенге көндә синажны салып бетердек. Хәзер безнең төп эшебез инде урып җыюны тиз арада яхшы сыйфат белән югалтуларсыз җыеп алырга. Иң мөһиме кешеләрнең эшләргә теләге бар. Механизаторлар нигездә яшьләр. Аларга техника куркынычсызлыгы буенча инструктаж үткәрелде. Урып җыю вакытында барлык комбайнчылар 3 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин ителә. Эш шартлары яхшы ди. 15 еллык стажы булган механизатор Илсур Шайдуллин. Комбайннар тулысынча автоматлаштырылган. Кабинетта уңайлы, тузан да, тавыш та юк. Арыш елда авырында алу, яңгырлар аударып киткәнгә күрә. Ага нәрсә әйтә. Инде өметләр баглыйсыз. Ümitler neydi? Söylemek olsa Allah verse işlerge indi. Orakını bitirirge. Bu sizden kim bulaşarsın? Bu benim oğlum Jinşik Aksta var. Ben birinci yıl işlerge tırışa indi. Bam kompanyer oğlum. Ama şey limen ulaşadı. Mamoşnik olurga yarıyor ama yaşam mümkünlük bilemem. Bu indi bu vakitte olmasa naralar yolga basa başlar bulay. İşke yerlenir avul kucalığına. Para butrayın değil mi siz? İşke ümitlerine edet direkt deyin. Günü boyu yürüyor musunuz ama? Bizim bile kını veriyor. Oşatalar mısın? Evet uzun oşatalar. Günge mine erteden kişiye katışırsınız. Nişek direktör eydi, nişede çağırgan, nişede kaytargan. Алабуга кырларыннан барлыгы 21700 гектар майданда бөртекле культуралар җыелачак. Авыл халкы урып җыюны сентябрь башына төгәлләргә планлаштыра. Гөлназ Гайни, Михаил Филатов, атна яңалыклары. Бу атнада Алабуга районы эш визиты белән Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров килде. Ул Маларишинский бистәсе янында урнашкан Мир хуҗалыгы сөт комплексында булды. Исегезгә төшерәбез, шушы көннәрдә генә бирегә Даниядан нәселле таналарның беренче партиясе килде. Барлыгы 408 баш терлек. 2200 башка исәпләнгән сөт комплексы төзелеше буенча проектны Удмуртия инвесторы гамәлгә ашыра. Билгеләп үтик, бүген сөт комплексының беренче чираты 928 тоннаны ирекле тоту өчен терлекчелек бинасы төзелеше тәмамланып килә. Министр белән очрашуда күтәрелгән төп мәсьәләләрнең берсе фермага алып баручы юл төзелеше. Әлеге мәсьәлә район һәм республика җитәкчелегеннән хупланды. Сөт комплексының гамәлгә кертү вакыты быелның 1 октябрь биредә тәүлегенә 50 тоннага якын сөт җитештерү планлаштырыла. Икенче чиратта 928 башка исәпләнгән шундый ук терлекчелек бинасы төзү.
Бу эшләр киләсе елга планлаштырылган. Даниядән нәселле таналарның чираттагы партиясе бу 400 баш Алабуга җиренә сентябрь аена кайтачак. Декабрьдә аларга тагын шул кадәр үк мал кушылачак. Республика укытучыларының август конференциясына кадәр 14 көн калды. Бу чарага әзерлек эшләре финиш сызыгына чыкты. Кунаклар килү пунктларының берсе Адымнар Алабуга полилингваль мәгариф комплексы. Яңа мәктәп төзелеше тәмамланып килә диярлек. Төзүчеләр соңгы эшләрне башкара дисәң дә була. Алар территорияны төзекләндерү эшләрен төгәллиләр. Бүген инде бу комплексның ышынлыктан инде булачагы күренә. Класслар җиһазландырылган, актлар залы, ашхана, бассейн әзер. Бу атнада Алабуга педагогларның гомум республика киңәшмәсенә һәм яңа мәктәп ачылуга әзерлекне тикшерү максатыннан Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова килде. Ул республика педсоветында катнашучылар маршрутын карады һәм оештыручылар белән сөйләште. Сүз уңаеннан август конференциясе вакытында Алабуга 300-гә якын катнашучыны кабул итәчәк. Мәктәп укучыларының чыгарылыш кичәләре узып китте. Алда аларның югары яки урта уку йортын сайлау тора. Шуннан да хәзер 9 һәм 11 сыйныф укучыларының тормышында төп моментларның берсе. Аларга киләчәк һөнәрләрен билгеләргә туры килә. Алабуга уку йортларында кабул итү кампаниясе июнь ахырында ук старт алды. Быелгы кабул итү уникаль. Беренче тапкыр барлык документларны абитуриентлар онлайн режимда тапшыра. Бүгенге чыгарыш сыйныф укучылары нинди һөнәр сайлый, җади бүлекләргә керү сынаулары ничек уза? Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Онлайн һәм дистанцион рәвештә Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятендә быел кабул итү кампаниясе гадәти булмаган форматта уза. Санитар-эпидемиологик вәзгыять уңаеннан көллиятның булачак студентлары үзләренең иҗади номерларын алдан май аенда ук җибәрә башлады. 20 ел бик авыр ел барыбыз өчен дә. Ә инде мәктәп тәмамлаучылар өчен, абитуриентлар өчен быел тагы да авыррактыр, чөнки аларга экзаменнарны бирү, документларны алу авырлашты. Шуңа күрә дә без инде алар белән эшне 23 майда башладык. Ул көнне безнең ачык ишекләр көне онлайн булды. Һәм шуннан бирле без аларга аңлату эшләре алып бардык. Һәрбер специальность буенча ничек итеп видео материал җибәрергә без аларга барысын аңлатып, һәм инде хәзерге вакытта безнең һәр абитуриент видео материал җибәрде, аннары инде документларын очно алып килде. Без 3 августтан 7 августка кадәр экзаменнар графигын төзедек һәм барлык санитар таләпләргә җавап бирерлек итеп без студентларның творческий экзаменнарын оештырачакбыз. Әмма документларны кабул итү шәхсән китереп бирү юлы белән дә алып барыла. Шул ук вакытта барлык санитар таләпләр дә үтәлә. Әниса Хөснетдинова көллиятның социаль-мәдәни эшчәнлекне оештыру бүлегенә укырга дип Актаныш районыннан килгән. Ул читтән торып укырга планлаштыра. Керү алдыннан аның температурасын тикшерделәр, кулларын антисептик белән эшкәрттеләр. Мәдәният өлкәсендә эшлим, 3 ел менә укырга. Завушка керәсез, әйеме? Булай белемегез бар идеме соң? Бухгалтерскийны бетердем, училищены. Актанышта кайда эшлисез инде? Актанышта Яңбалташ авылында көндер булып эшлим. Ни кирәк инде инде? Белем кирәк. Белем кирәк инде. Әзерләндегезме соң? Ничек керәсез инде? Нәрсәләр эшлисез сез? Күзанга китермәймен. Быел көллиятның көндезге бүлегенә 69 абитуриент кабул итәргә планлаштыралар. Бу бюджет урынына керә алмаучылар өчен коммерция вариантында тәкъдим ителә. Мондый абитуриентлар өчен 30 урын билгеләнде. Быел көллиятта әйтүләренчә зур бәйге күзәтелә. Мәсәлән, дизайн бүлегенә бер урынга 8 кеше дәгъва итә. Безнең быелгы 20 елда дизайн факультетына бик күп кеше керә. Чөнки ул факультет хәзерге заманда иң популяр, скорее всего, дизайн бит инде теге дизайн дигән кешеләр хәзер модны дип әйтик, шуңа күрә барсы да шунда заявление бик күп бирәләр. Шуңа күрә. Кайсы районнардан иң ерак районнар кайсылары? Безнең иң ерак районнардан ул безнең Башкирия, Казаннан бик күп кеше килә, һәм Удмуртия республикасыннан бик күп кеше киләләр безгә. Кичә Пермский крайдан 2 кеше килгән безгә укырга. Алабуганың тагын бер махсус урта уку йорты политехник көллияте дә абитуриентларны көтә. Бүгенге көндә биредә абитуриентлардан 300 гариза кабул ителгән. Һәм бюджет урыннары 200 генә. Биредә документлар электрон рәвештә кабул ителә, әмма төп нөсхәләрен шәхсән китерергә кирәк.
Документлар 15 августка кадәр кабул ителәчәк. Кабул итү 8 белгечлек буенча алып барыла. Әмінә шәһәрнең бердән-бер югары уку йорты КФУның Алабуга институты быел документларны дистанцион форматта гына кабул итә. Бүген биредә абитуриентлардан 1900-дән артык гариза кабул ителгән. Абитуриентлар белән оператив эш оештыру һәм уңайлы булсын өчен кол үзәк булдырылган. Ул укырга керү буенча барлык сорауларга да җавап бирә. Көн сайын техник сәркәтипләр шәхси кабинетларны карый, системалы рәвештә гариза кабул итә. Аттестатлар алган чыгарылыш сыйныф укучылары документларын электрон күчермәләрен тапшыра инде. Укырга керү процессы бары БДИ нәтиҗәләре нигезендә генә узачак. КФУның Алабуга институтында 550 бюджет урынына һәм 1078 контрактлы урынга студентларны кабул итү планлаштырыла. Әлфина Хуҗина, Михаил Филатов, Атна яңалыклары. Дача амнистиясе тамамланырга 1 елдан кимрәк вакыт калды. Алабугада яшәүчеләрнең бакчачылык алып бару өчен билгеләнгән җир кишәрлекләрендә урнашкан бакча һәм торак йортларның дача амнистиясе буенча рәсмиләштерү өчен 1 елдан азрак вакыты калып бара. Дача амнистиясеннән файдаланып өлгермәгән татарстанлыларга нәрсә эшләргә кирәк соң? Без әлеге сорау буйлан Росреестр идарәсе белгечләренә мөрәҗәгать иттек. Безнең сорауларга Росреестр идарәсенең муниципаль ара бүлеге җитәкчесе урынбасары Юлия Валиуллина җавап бирде. Юлия Хамиджановна, әйтегез әле, дача амнистиясе кайчан тамамлана? Хәерле иртә. Бакчачылык алып бару өчен билгеләнгән җир участокларында төзелгән бакча һәм торак йортларны рәсмиләштерүнең гадиләштерелгән тәртибе 2021 елның 1 мартына кадәр гамәлдә. Нәкъ менә шушы вакытка кадәр татарстанлылар мондый күчемсез миллеккә хукукны гадиләштерелгән тәртиптә, ягъни дача амнистиясе буенча терки ала. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Калган вакыт дәвамында бакча йортын, шулай ук бакча участогында урнашкан торак йортны милек итеп рәсмиләштерү өчен йортның техник планын әзерләүче кадастр инженерын чакырырга, 350 сум күләмендә дәүләт пошлинасын түләргә, аннан соң кадастр исәбенә алу һәм торак яки бакча йортына хукукны теркәү турында гариза белән МФЦның теләсә кайсы офисына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гариза белән кадастр инженеры әзерләгән документлар, декларация һәм дискны да тапшырырга кирәк. Билгеле булганча, дача амнистиясе буенча бакча йортларын гына түгел, башка күчемсез милек объектларында рәсмиләштереп була бит. Әгәр дә ниндидер сәбәпләр аркасында гражданнар моны 2021 елның 1 мартына кадәр эшләп өлгерми икән, җирле үз идарә органына кирәкле документлар бергә күчемсез милек объектын төзи башлау турында белдерү, аннан соң төзелеш тәмамлануы турында хәбәр бирергә туры киләчәк. Дәүләт хакимияте, җирле үз идарә органнары граждандан төзелеш тәмамлану турында хәбәр алынганнан соң 7 эш көне эчендә һәм башка кирәкле мәгълүматларны Татарстан Республикасы буенча Росреестр идарәсенә кадәр исәбенә алу һәм күчемсез милек объектына милек хукукын теркәү өчен документлар тапшырырга тиеш. Моның алдыннан алар торак йортны яки бакча йортын закон таләпләренә туры килмәүгә тикшерәчәкләр. Әгәр алабугалар ниндидер сәбәпләр аркасында дача амнистиясеннән файдаланмый икән, ул тәмамланганнан соң алар өчен нәрсә үзгәрәчәк? Чыннан да, хәзерге вакытта бакча участокларында төзелгән торак һәм бакча йортлары гына гадиләштерелгән тәртиптә рәсмиләштерелә. Гадиләштерелгән тәртиптә шулай ук гражданга җир кодексы үз көченә кергәнче 2001 елның 30 октябрена кадәр сроксыз файдалануга яки гомерлек мирас итеп бирелгән җир кишәрлегенә милек хукукын рәсмиләштерергә мөмкин. Гражданинның кулында мондый участокка хукук билгели торган документ, бу яисә таныклык, шартнамә яки җир кишәрлеген вакытыннан алда файдалануга яки гомерлеккә мирас итеп бирү турында нинди дә булса акт, хуҗалык канәгатьсеннән үземтә һәм башка булырга тиеш. Хукук билгели торган документны милек хукукын теркәү турындагы гариза белән бергә дәүләт пошлинасын 350 сум күләмендә түләп, МФЦның теләсә кайсы офисына тапшырырга кирәк. Күптән түгел мәгълүмат чараларында дача амнистиясын 2022 елның 1 мартына кадәр озайтырга тәкъдим ителәр дигән мәгълүмат пайда булды. Дөресме бу? Чыннан да, дача амнистиясын озайту мөмкинлеге турында мәгълүмат пайда булды. Росреестр адресына кешеләрдән коронавирус ситуациясе аркасында дача амнистиясын озынайту үтенечләре килде.
Әгәр мондый карар кабул ителсә, без бу хакта өстәмә хәбәр итербез. Шул ук вакытта 2018 елның августыннан шәхси ярдәмче хуҗалык һәм ИЖС җирләрендә урнашкан күчемсез милек объектлары өчен гадиләштерелгән тәртип түгел, хәбәр итү тәртибе гамәлдә булуына игътибар итәм. Юлия Хамиджановның җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Без яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Теманы дәвам итеп, бүген Алабуга районында 80 бакча җәмгыяте һәм ширкәтләре исәпләнә. Шуларның 25-е генә актив эшли. Бу бик аз бит, дөрес түгелме? Әмма әлегә барысы да югалмаган дип әйтергә була. Алабуга районында бакча ширкәтләре инфраструктурасын модернизацияләү буенча президент программасын актив тормышка ашыру бара. Узган ел аның ярдәмендә 4 су башнясы куелды, 2 скважина борауланды һәм каты көнкүреш калдыклары өчен 9 мәйданчык урнаштырылды. Быел да эшләр дәвам итә. Бүгенге көндә юлчылар Сизиус бакчачылык ширкәтенә юл салалар. Биредә 800 метр озынлыктагы асфальт юл барлыкка киләчәк. Әлегә әзерлек эшләре бара. Бакчачыларга участокларга барып җитү өчен республика программасы ярдәмендә уңайлыклар тудырыла. Финансирование – это у нас республиканская поддержка. Әлеге эшләргә финанс ярдәмне республика бирә. Бу программа 2016 елдан бирле эшләп килә. Төрле сәбәпләр белән без бу программага 2 ел кера алмадык. Быел 20 миллион сумга инфраструктураларны төзекләндерәчәкбез. Юлга килгәндә исә Әсхәт Мустафин фикренчә, ул Сизиус ширкәтенә генә түгел, тагын 4 бакча җәмгыяте һәм Танайка 2 микрорайонындагы берничә торак йорт эчендә инфраструктура объекты булып тора. Шулай ук берлек бүлеге җитәкчесе раслаганча, бу әлеге мәхәлләдә яшәүчеләр белән киеренкелек кимиячәк, чөнки элегрәк бакчачылар мәхәллә юллары белән файдаланганнар. Бакчачылык берләшмәләренә ярдәм итү буенча президент программасы кысаларында ел саен юл төзелешенә, электр һәм су белән тәэмин итү проблемаларын хәл итүгә, шулай ук ширкәтләргә куаты көнкүреш калдыклары өчен мәйданчыклар төзүгә акча бүленеп бирелә. Әйтик, якын арада Алабугада 2 су башнясы урнаштырылачак. Шулай ук бакчачылык ширкәтләрендә кире юлларын төзү һәм энергия белән тәэмин итүне оештыруда планлаштырыла. Әлфина Хуҗина, Максим Бегашев, Айрат Шәгәлләмов, Атна яңалыклары. Яңа коронавирус COVID-19 инфекциясе гадәттә кинәт температура күтәрелү белән башланып китми. Моны гриппны җентекләп өйрәнгән табиб искәртә. Әгәр сез температураның 40 градуска кадәр кинәт күтәрелүен күрәсез икән, шул ук вакытта хәлсезлек, тән ватылу кебек башка симптомнарда булса, бу моңаен грипптыр дип аңлата ул. Шул ук вакытта табиб сүзләренә караганда, COVID-19 ахыргача өйрәнелмәгән һәм үзен төрлечә күрсәтергә мөмкин. Ә менә яңа коронавирус ис сизү, тәм тою хисен югалтудан башлана дип белдерде ул. Теманы дәвам итеп, бүгенге көндә Алабугада 60-тан артык кешедә коронавирус диагнозы теркәлгән, шуның 47-се терелгән. Россия кулланучыларының күзәтү идарәсе мәгълүматларына караганда, узган атнада 53 иҗтимагый объект тикшерелгән. Алар арасында 4 кунакханә, 3 фитнес-үзәк, 2 җәмәгать мунчасы. Шулай ук кәрәзле элемтә салоннары да бар. Кайбер объектларга тиешле санитар-эпидемиологик чаралар күрү өчен күрсәтмәләр бирелгән. Кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтендә сөйләүләренчә, күпчелек очракта битлек һәм перчатка режимын бозучылар үзләре гаепле. Барлык алабугаларны үз сәламәтлекләренә җитди карарга һәм барлык кирәкле чараларны үтәргә чакырабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Әмма төрле вируслардан саклану сирен Алабугалы Абдулла Гатауллин бик яхшы белә. 10 елдан артык ул умарталар тота. Бал кортларының барлык эшләнмәләрен куллана белә. Халык медицинасы белән шөгыльләнә. Үзе генә белгән серләре дә бар. Нәселле умартачы белән без дә танышып кайттык. Тыңлап карыйк әле үзен. Бу безнең сундук атала инде. Монда мине 3 яга нигәнем, рассчитывать иткәнем, уйлаганым. Хәзер бездә магазиннар куйсак, минем тапшан биек була. Теге поезд тапшан шикелле. Мәйтәм, менә утырганда җайлы, менә булай җайлы дигәс. Давай лучше на расширение. Сильный семья утыртты. Ирана кирәк расширяем, убавляем, она вот и хорошо и аккуратно. Умарта ясы өстендә 2 сәгать йоклау бөтен организмны ял иттерә. 10 елдан артык гомерен умартачылыкка багышлаган Абдулла Гатауллин мондый йортны узган ел төзеп куя. Ә быел апрель аеннан башлап төннәрен биредә йоклый икән. Яйлы. Одеялны Умарта кортлары ярдәмендә дәвалау усыллары белән Абдулла абый күптән кызыксына башлый. Шулай булмыйны, бал кортларының барлык эшләнмәләре дә файдалы бит. Бу өйдә, русча әйткәндә, эпидемик зур умарта ясы кебек инде ул. Ишендә 3 сәке, ә шул сәкеләр астында 4 умарта ясы. Умарта ясында бал кортлары яши. Гадәттәгечә чыгып, киреп йөри, бал җыялар.
Ялар өстендәге сәкедә кеше ятып тора. Теләсә, йоклый да ала. Менә шундый терапия. Файдасын саны китсәң, бармаклар җитми. Кан басымын рәткә сала, сулыш авыруларыннан котылырга ярдәм итә. Ояга кирип чыгып йөргән кортларның бизелдәве нерв системасын тынычландыра. Онкология ишерләре барлыкка килү куркынычын да киметә икән. Умарта ясында 2 сәгать йоклау, караватка ятып 8-10 сәгать йоклауга тиң дип исәпләп чыгарган белгечләр. Әйтәбез без бергә Өйе янында Абдулла абый шушы умарталарын гына тота. Калган 40-тан артык оясын яз җитү белән экологик чиста булган Мурзиха авылы янәшәсенә күчерә. Әмнә балын монда айыра. Монда да тулы бер технология. Умарта эшен аңлаган кеше белә инде. Иң элек балавызын җыя. Аннан соң аны катырабыз, размещать итәбез, суга салабыз, жылытабыз, воска эшкә чыга, эреп, чистартыла воска. Прополис авырлыгы жагынан авыр дигә бата. Аннан төп эш бал аерту башлана. Специально плитканы кайнаган суга кайнап торып, пар белән эшли торган, пар обогревает бөтенләй. Жылыта. Жылыта ниде. Шим пичак кайнар саен җиңелрәк эшләнә, менә бу ниләрне распечатывать итәргә кирәк. Менә бу распечатка атала шушы дигән. Менә шулай, шундый өлгергән бер кәрәз рамыннан 4 кило бал чыга ди умартачы. Балны айырдылар, аннан сүзәләр. Дәвам. Умарта тота башлаганнан соң Абдулла абый үзенә тагын бер шөгыль таба. Дару үләннәре белән кызыксына. Кызыксынып кына калмый, үстерә дә, табигатьтә үскәнен дә җыя. Үзенең өйе янәшәсендә генә дә 20дән артык дару үләне үсә аның. Бөтнең дисеңме, каланхоя дисеңме, әллә нинди ят дару үләннәре дисеңме, барысы да бар. Моның белән мин үзем нидә бер атнашында спинальный щит иттем, спинной грыжа булганмы, юкмы, теге заманда юк ул грыжа дигән нәрсә. Ул появился, наверное, лет 15 назад, наверное. Тегедә остеохондроз, то еще бихтерия болезнь, вот это течение. Потом у меня 4 года не появлялся никакой радикулит, сустав не болел. Белемле кеше югалмас диләр бит. Балкортлары һәм халык медицинасы турында өйрәнүен дәвам итә Абдулла абый. Даими рәвештә журнал һәм китаплар алдыра. Тулы бер китапханә җыелган дисәң дә була инде. 10 ел гына шөгыльләнәм дисә дә, Абдулла абый нәселле умартачы икән. Узган гасырның шомлы елларында әби-бабаларын 150 баш умарталары булган өчен кулак дип атаганнар һәм мөлкәтен тартып алганнар. Умарта эшен башлап җибәрергә Абдулла абыйга очраклы очрашу ярдәм итә. Заманында Алабуганың олы яшьтәге Зиятдин исемле мал табибы бал кортларымны тотырга булыш әле дип әйткән. Пожалуйста, зигетләр табыгыз әле, минем зигерне иям бар, корый алмыйбыз, кызым шу нидә эше бит тыгыз нидә Алабуга кеше, главный ветврач, Алабуганың ветеринар главный врач Мөхәммәддин бабай, мәрхүм нидә. Мәктәп әгәрдә булышам да действительно. Мин үзем командировкада җөрим, кая Сез шунда булыштыгыз. Саруши города мин үзем командировка, ул өйрәтә мине, менә килә, суббота көнне обедка кашласыбыз, без воскресенье кайтаралар инде. Урый вакытында мин ага ватшоп барып алам. Мәйтәм, әйдә маточникларны карыйганы, нәрсәләр, ул бөтен нәрсәне башыннан аягына кадәр бөтенсен бич аккуратно сложить итеп, аңлатып сөйләшеп өйрәтте. Билгеле булганча, мондай эштә ярдәмчесез булмый. Тормыш иптәш Фәридә апа аның уң кулы. Мин Абдуллага ярдәм итәм инде. Менә инде бала айырткан вакытта, аннарсын умарталарны шулай бидәп аларга кирәк. Аларга менә чесноклардан, сарымсаклардан, аннан соң дару үләннәреннән шулай иттереп дарулар ясап, мин дарулар ясыйм, аларны куям, мин аларга булышам. Бала айыртканда инде шул төтенләп торырга кирәк, төтен җибәрергә кирәк. Шулай ук инде мин аның уң кулы, тырышам инде. Менә шулай Алабугада тормышны сөеп яраткан шөгыльенә тугры калып яшәүчеләр бар. Абдулла Гатауллинның балы бик тәмле. Мәтрүшкәле чәй эчеп, балдан без дә авыз иттек. Әлфинә Хуҗина, Ринат Гениятов, Атна яңалыклары. Иң зур бәйрәмнәребезнең берсе Курбан бәйрәме көннәре. Бу изге бәйрәм һәр йортка шатлык һәм тынычлык алып килсен. Барлык өмет-хыяллар чынга ашсын, һәркемнең күңелен игелек һәм канәгатьлек хисләре белән байытсын. Бүгенгә менә шулар күңелле яллар теләп, мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.
Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11. Автоцентр Елабуга – это любые виды обслуживания и ремонта автомобилей «Лада» и других марок. Неработающие пенсионеры, доход которых не достигает прожиточного минимума, получают федеральную социальную доплату. В случае трудоустройства на работу, во избежание удержания из пенсии, вам необходимо подать заявление в пенсионный фонд о прекращении выплаты ФСД. Нет тепла на кухне. Нет света в подъезде. Не течет вода. В подъезде запах канализации. Грязный подъезд. Нужно заменить счетчики. Открытая Елабуга – ваш помощник ЖКХ. Заявки принимаются по телефону 582 22.